Hayırlı gün Tataristan topşuruğun başlap jiberemiz. İsemsiz tamaşaçılar. Bugün stüdiyada Elza Gazizova bulurman. Bugünkü gün indi yanılıklarga bay miken. Edegi şularını qarabul zihali. 1 avgust Rossiyada 1914-1918 yıllardagi birinchi Butun Dünya Soğuşunda halak bo'lgan soğuşchilarni eske alуу kuni olarak belgilab o'tiladi. Әлеге soğuşta dünyadagi bar bo'lgan 59 mustaqil davlatning 39'ы qatnaşa. Bu mahşarda bir Rossiyadan gina 1.600.000 irad halak bo'la. Bugun şulayık Rossiyada inkassatsiya xizmatkorlarining hunariy bayrami. Әлеге xizmat 1939 yılda SSR Devlet Banka karşında iştirala. İnkassatsiya italyan tilinden tartmaga salı deganni anglata. Ya'ni akşanı chet el akşalarının hem başka türlü baylıklarını bank kassalarına jığını şulay bir söz bilen atıylar. 1 avgust bütün dünyada üpkedagi yamanşish bilen kurash kuni olarak belgilab o'tiladi. Әлеге auru yamanshishlar arasında eng korkunchi hem eng yish taralganlarından deb sanala. Tabiplar aның bilen iratlar yishrak aurganligini rastlay. Bugün bizde konakta TMTV telekanalının baş redaktoru Liliya Kadyrova. İsemsiz. İsemsiz Elza, hayırlı günler. Liliya, biz indi bugün Яңа Йылдыз проекты турында сөйләшербез. Менә нәк синең гаризаңны кабул итеп алсыннар өчен нинди шартлар үтәлергә тиеш? Бәлки аның сыры бардыр, менә ачып җибәрсәгез. Әйе, рәхмәт. Иң беренче чиратта әйтеп үтик, Яңа Йылдыз проектының телевизион проект булуын, әмма телевизион проект, вокаль проект, һәм без анда эзлибез 15 яшьтән 35 яшькә кадәр җырлый белгән, сәхнәдә үзен күрергә теләгән яшьләрне. Иң беренче шарт ул соңга калмыйча гаризаңны җибәреп кую. Аның өчен TMTV Татар сайтына керергә, анкетаны тутырырга, шул анкета янәшәсенә үзегезнең видеогызны да җибәрергә кирәк. Чөнки бу телевизион проект булгач безгә артистның нәкъ менә тышкы яктан да нинди булуы, аның үзен ничек тәкъдим итә алуы шулай ук бик мөһим роль уйный. Җырны сайлау әлбәттә, җырны сайлаганда үзегезгә туры килгән, сез менә яши алган, җырлап та туйган түгел, ә нәкъ менә хәзер бүген җырлыйсыгыз килгән җырны сайларга кирәк. Матур итеп киенергә кирәк, үзегезне җайлы, уңайлы хис итер өчен. Менә сез иртәгә сәхнәгә ничек чыгарга телисез, кем өчен эшлисез, нәкъ менә шулай тотарга кирәк үзегезне. Һәм менә шул видео язмагызны җибәрәсез әйткәнемчә безнең сайтка. Безнең мәртәбәле жюри составының беренче этабында инде сайлап ала гаризаларны, чөнки башлангыч этапта гаризалар әле күп килә. Һәм иң-иңнәрен инде кастингка чакыра. Кастингтан соң инде бик кызыклы тормыш башланып китә. Безнең конкурсантларыбыз өчен ул исә мастер-класслар, бик күп дәресләр, өстәмә съемкалар, яңа җырлар яздыру, менә шундый кызык тормыш. Yok. Biraz sen özünün manierinde. Kübele günlerde sen kopyasısın. Hazır kulunu turu, başka. Silkinmeybiz, bir narsa işlemeybiz, hem jırlıybiz. Kübele günlerge kunsa günler tibrer. Haydi başlıyoruz. 4. Kübele günlerge kunsa günler tibrelemiken. Vidi. Kübele günlerge kunsa günler tibrelemiken. Ul da mine sağını kübelegim tügeregim asıl kışım sanduğaşım jırlap jiberemiken. Молодец. Ауырма? Юк. Ауыр түгел ме? Бары бір жырлысы келе бет. Ол да мені, әйеме? Бары бір тартта. Менә минем үшін ауыр турығына жырларға. Минем жырлысы келе синкопы белән, ниндидер башка современный төр, башка манера белән. Мәсәлән, менә татар халык җыры, әйеме? Мәсәлән, оркестр. Халык уен кыраулары да, сиңа җырларга кирәк. Менә шулай туры иттереп, миңа мәсәлән җырларга бик авыр. Шуңа күрә эксперимент өчен, тренировка өчен кайчак менә кулларны туп-туры итеп, силкенмичә генә менә шулай җырларга кирәк. Әлбәттә инде синең үзеңнең манерың, син үзеңнең манерыңды матур иттереп җырлыйсың. Шуңа күрә без җырлап кына карадык. Бик зур рәхмәт, молодец. Шуңа күрә хәзер менә җәйгә алданып, отпуска, ялга алданып йөрмәгез, чөнки вакыт бик тиз үтәчәк, гаризаларны җибәреп куярга кирәк.
Катнашучыларның географиясы зурмы? Менә узган ел кайсы яклардан, кайсы шәһәрләрдән, районнардан килделәр, кайсы республикалардан? Безнең татар милләте бит инде ул сибелеп яшиме төрле якларда, шуңа күрә катнашучыларның географиялары да бик киң. Билгеле аңлашыла, безнең төп состав инде Татарстаныбыздан, безнең тугандаш республикабыз Башкортстаннан бик күп талантлы егетләр, кызлар килә һәм Мәскәү өлкәсеннән һәм Сиргач якларыннан. Шулай ук хәтта Себердән килгән катнашучылар да бар иде һәм әлеге катнашучылар иң мөһиме менә заявка гына җибәреп калмыйлар, киләләр кастингларда катнашалар һәм хәтта финалга барып җитәләр. Менә шунысы бигрәк тә сөендерә. Жюри составы турында да сөйләп китсәгез, алар ел сайын алмашынып торамы? Даими бармы жюри әгъзасы менә сез? Жюри составыбызның төп продюсеры, безнең төп кешесе ул Лина Арифуллина. Лина Арифуллина да инде без барыбыз да беләбез, ОРТ Россия каналында барган бик популяр проектлар аша. Мәсәлән, менә без бәләкәй чакта Фабрика звездны үлеп карыйдыр һәм бүгенге Россия эстрадасында тулы бер ташкын булып килеп кергән бик уңышлы эшләүче артистларны нәкъ менә сәхнәгә күтәрелергә ярдәм иткән кеше Лина Арифуллина. Бүген ул безнең проектыбызны җитәкли. Нәкъ менә ул проектка нинди булырга тиеш, техника нинди булырга тиеш, эштәлеге ничек булырга тиеш, рейтинглары нинди булырга тиеш. Жюрины сайлаганда без төрле якларны исәптә тотырга тырышабыз. Мәсәлән, вокал мөмкинлеген дә билгели алсын, артистизмын да билгели алсын, ни дәрәҗәдә җитди матур материал сайлый алуын да билгели алсын өчен жюрины төрле яклап сайлыйбыз. Мәсәлән, безнең инде жюри алыштыргысыз булса Лина Арифуллина, шулай ук безнең менә инде 3нче сезонга да безнең белән килә Татарстанның халык язучысы Зөлфәт Хаким. Ул инде бик нык безнең җырны нинди җыр сайлауга, нинди татар телендә ничек аралашуыңа, үзеңне сәхнәдә ничек тотуыңа бик нык игътибар итә, чөнки ул без дә беләбез бит инде 90нчы елларда эстрадага бер яңа агым, яңа ташкын булып килеп кергән кеше һәм бүген иң яхшы язучылар, иң яхшы автор башкаручыларның берсе. Моны курыкмыйча әйтергә мөмкин ул Зөлфәт Хаким. Сезнең фикерләрегез, сезнең хис кичерешләрегез, Зөлфәт әфәнде, нәрсә диярсез? Разилия, тагын дип әйтегез әле. Тагын дигән сүзне әйтегез әле. Тагын. Әни шәп җырлаганда тагын дип җырлыйсыз. Мен шәптер башка сүзләрне сезнең теге дикция дөрес ничектер тагын юк, биш эше түгел ул башка сүзләрен бит ул теге дөрес. Тагын менә әле генә бик чиста итеп әйтте. Бик чиста итеп әйтте. Нишәп җырлаганда тагын дип. Ул менә рус эстрадасында дагы мода бар шундый теге инглизчә произношение белән теге сүзләрне әйтеп. Ай. Безгә дә шул нәрсә. Безгә дә шул нәрсә кирип маташа менә тагын димәсен, тагын дигән татарча әйт сүзне. Дә була бик матур җырлыйсыз. Шулай ук безнең яшьләр проекты булгач, билгеле инде без бүген яшьләрне дә чакырмыйча булдыра алмыйбыз. Ул эстрадның алтын тавышы Филүс Кахиров. Бүген һәр яклап менә бу татарның җырчысы дип күрсәтерлек искиткеч алтын тавышлы Филүс Кахиров. Һәм шулай ук безнең бүген топлар рәтендә булып сәхнә тоткан Данир Сабиров. Ул инде артистизмын тикшерәчәк, бәлки бәләкәй генә киңәшләр дә бирәчәк, үзеңне ничек сәхнәдә тотырга, шаян булырга, да юмор хисен югалтмау турында. Һәм шулай ук безнең вокаль мөмкинлекләрне безнең тагын тикшерәчәк җырчы Эльвина. Эльвина инде ул үзе дә шундый фабрика, Йолдызлар фабрикасына Барс медиага килеп үскән яшь башкаручы иде заманында. Шуңа күрә ул инде бу елны үткән, ул хәзер инде аңлата ала менә вокалны булайрак эшләргә, ансын имиджны булайрак итеп ясарга дип. Шуңа күрә менә һәр төрле яклап жюри безнең катнашучыларыбызга ярдәм итәргә инде әзер тора. Көтеп торалар. Аннан соң менә кастингтан үтмәгән очракта да юк, сез үтмәдегез, сау булыгыз дип әйтмиләр беркайчанда катнашучыга. Һәр вакыт конструктив киңәшләр бирәләр. Мәсәлән, менә син үтмәдең, сиңа аз гына вокалыңны эшләп бетерергә кирәк. Менә шуларны, шул этапларны син тагын төзәтеп бетерсәң, син гомумән йолдызның йолдызы булачаксың. Менә шундый киңәшләр биреп, канатландырып кайтарып җибәрәләр, хәтта проектка үтмәгән егет-кызларны да. Шуңа күрә проектка килергә һичшиксез кирәк. Менә хәзер бүген алырга гаризаңны җибәрергә һәм катнашып үзеңне сынап карарга. Яңа йолдыз проекты телевизион проект, аңа әлбәттә инде күп чыгымнар да кирәк. Әлеге проект кемнәр ярдәмендә башкарыла, кем ярдәмендә оештырыла дип әйтик инде.
Иң беренче башлангыч этабында Яңа Йылдыз проекты ул ТМТВ телеканалының һәм Барс медиа компаниясының ресурсларына ясалган социаль проект иде. Һәм менә соңгы елларда инде Аллага шөкер дип әйтик, ул президент теләктәшлегендә, президент ярдәме белән оештырыла башлады. Шул рәвешле үтә. Белүебезчә инде президент бүген безнең бик яңалыкка омтылган проектларны бик теләп ярдәм итә. Шуңа күрә менә Яңа Йылдыз проекты нәкъ менә президент ярдәме белән булуы безне бик нык шатландыра. Лилия һәм соңгы сорау инде Яңа Йылдыз проектының җиңүчесен нинди бүләк көтә? Иң беренче шуны әйтеп үтәсе килә, әлеге проект бик зур тормыш мәктәбе дә, чөнки монда бик күп махсус мастер-класслар бара, бик зур эш эшләнә. Мәсәлән, театр ягыннан килсәк, Галискар Камал театрының алтын составында эшләүче актерлар бик күп белемнәр бирә. Безнең хореографларыбыз, вокал укытучылары, шулай ук Мәскәүдән кайткан продюсерларыбыз бик күп дәресләр бирелә һәм зур багаж белән керә инде финалга дип әйтик безнең катнашучыларыбыз. Һәм әлбәттә инде менә бүген йолдыз булырга хыялланган кешенең хыялын чынга ашырырдай бүләк көтә. Ул да булса аның җырын яздыру, әлеге җырга заманча профессионал ТМТВ командасы белән клип төшерү һәм әлеге клипны ТМТВ телеканалында күрсәтү. Шулай ук Татар радиосының киңлекләрендә, ешлыкларында әлеге җырга ротация белән ярдәм итү. Һәм әлеге менә юлларны үткәннән соң әлеге җыр, әлеге композиция барып җитәчәк безнең эстрада фестивале халыкара татар җырына. Яңа Йылдыз финалисты декабрь аенда Казан Экспода узачак татар җыры концертында, татар җыры фестивалендә чыгыш ясаячак. Һәм әлбәттә без ниндидер зур инициатива күрсәк әлеге яшьләрдә, без аларга Барс медиа компаниясеннән шулай ук хезмәттәшлек өчен контрактта тәкъдим ителергә мөмкин. Менә яңа әлегедә баягы йолдыз булып кабыныр өчен нинди ярдәм кирәк, нинди профессиональ ярдәм кирәк, Барс медиа шул ярдәмне бирергә, җиткерергә әзер бу проект кысаларында. Әлеге проект кысаларындагы җиңүчеләрне, мәсәлән, узган елгы җиңүчеләр безнең Караш төркеме, аңа кадәр булган Эльвира Мифтахова, алар менә узган елгы татар җырында чыгыш ясадылар һәм президент әлеге чыгышларны бик югары бәяләде һәм бик заманча һәм эстрадага менә шундый заманча сулыш белән килеп керә алырдай проектлар тудырасыбыз килә безнең киләчәктә. Алай гына да түгел, менә бүген җиңүче бер генә булса да, узган ел сезоннарда чыккан, узган сезоннарда инде финалга барып җиткән яшьләр белән бүген инде Барс медиа компаниясе бүген үк эш алып бара дип әйтсәк тә була, чөнки аларның җырлары бик рәхәтләндереп, тамашачы тарафыннан кабул ителеп, Татар радиосы киңлекләрендә яңгырый. ТМТВ телеканалында да алып баручы буларак үзләрен сыный, алып бара башладылар үзләренең беренче тапшыруларын. Шуңа күрә иҗат дәрте, җыр, сәхнә дип янган кеше өчен бу искиткеч зур проект һәм уникаль мөмкинлек. Шуңа күрә әлеге шансны кулыгыздан ычкындырмыйча, кабатлап әйтәм инде, ТМТВ Татар сайтына кереп, үзегезнең гаризаларыгызны калдырып һәм элемтәдә булып, ТМТВ телеканалыннан, Барс медиа компаниясеннан шалтырату көтәргә, нәкъ менә сезнең тормышыгызны астын өскә китерә торган, тормышыгызны яңа итеп башлый торган проект булырга мөмкин. Шуңа күрә барысы да сезнең кулларда. Монда бары тик сезнең тырышлыгыгыз, үҗәтлегегез һәм җиңү дип януыгыз гына кирәк. Бернинди финанс мөмкинлекләрдә без хәтта музыкаль белемдә таләп итмибез, монда үзең булырга, балкырга, башкалардан аерылып торырга бары тик шуны гына таләп итәбез һәм кастингка үзегезнең гаризаларыгызны җибәрегез. Бәлки киләчәктә Рифат Зарипов, Фирдус Тимаев, Илсия Бәдретдинова гастрольләрдә йөрүче, шыплап заллар тутыручы артист нәкъ менә ул сездер. Шуңа күрә кулыгыздан әлеге мөмкинлекне ышкындырмагыз дип әйтәсе килә. Лилия, кызыклы әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без үз чиратыбызда Яңа Йылдыз проектында җиңгән Эльвира Мифтахованың җыры белән тәмамларбыз. Мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.